Контракт буенча хезмәт итү өчен егетләр эше әле кичә генә үзе дә килешү төзегән 36 яшьлек Зәй егете шулай ди. Ныклы карарын тормыш иптәше дә кабул иткән. Ират армия сафларында хезмәт итмәгән. Тыныч күңел белән махсус хәрби операциягә китә. Тылның да нык булуына ышана. Сам решил идти защищать родину. Так вот. Подписал контракт. Аларны якыннары хәерле юллар теләп озатып калдылар. Самое главное здоровье и чтобы домой приехал, все. Как бы я больше ничего не могу сказать. Килешү төзү күп вакыт таләп итми, хезмәткә 18 яшьтән 65 яшькә кадәрге ир-атлар алына. Сәламәтлекнең ныклы булуы төп таләпләрнең берсе. Хәрби тәҗрибәгә һәм хәрби белгечлеккә ия булмауның әһәмияте юк. Барысына да өйрәтәләр һәм ярдәм итәләр. Единовременная выплата Министерством обороны 195 тысяч рублей. Потом уж здесь в районе по каждому работаем в индивидуальном порядке. Еще некоторые выплаты. От 700 до миллиона рублей выходит выплата. Бу көнне Зәйнең 2 кыю ир егете контракт буенча хәрби хезмәтне сойлады. Ел башыннан район буенча 80 егет оборона министрлыгы белән килешүгә кул куйган. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.